olsun. Бишбүләк районы Канакай урта мәктәбенең 4-нче класс укучысы Исламов Нияз, Мостай Кәрим, билдәһез халда һәйкәл тора. Имеш, һөйләйдәр, был билдәһез халда һәйкәле. Билдәһезме ошо бакыр кеше? Билдәһезме? Хәтер әйт әле. Атакага күтәрелдек бергә. Йыга һукты әҗәл бер мәлде. Вакытлыса янә терелдем мин. Ул мәңгелек һанга әйләнде. Каршыһында түтәл гөлләр, изге ялкын булып яналар. Баш өстендә таудан коштар хайрай, эргәһендә хайрай балалар. Ә артында уның сал бер катын, ил инәһе, улдыр мугаен. Нисәмә ел инде өнһез илай. Халкын ташка терәп маңлаен. Еңел кояш балкый бер битендә моңһу ай һаман. Бер күзендән шатлык нуры һибелә, бер күзендән әсе яшь тама.